Безнең ерак бабайлар матур яши белгәннәр. Тимер чукып, күн эшкәрткән, сахтиян читек кигәннәр. Килгән шундый заманнар, Чабатага күчкәннәр. Яши карты авылларда шуны киеп үскәннәр. Оста куллы ир-егетләр үргән аны юкәдән. Кышта, язда, көз көнендә күтәртмәгә күтәргән. Чабата да булдымы дип теләмибез хурларга. Ниятләдек чабатаны мактарга без җырларда. Нинди генә заманда да ярап куя һаманда. Чабата киеп бибез, читекләр булмаганда. Чабата, мин дә кидем чабата, чабата бию кинә сикре бик лабаса. Садилер түрнәле чабата, түрәләргә бик әйбәт ул, намусын югалтмаска. Хәзер инде чабатаны шын күннән дә үрәләр. Булай булгач чабатаны түрәләр дә киерләр. Күтәртмәле чабатаның биюен генә кара. Әйтерсеңлә тык-тык басып, аяр ат китеп бара. Чабатаны егетләр дә кызлар да кия ала. Күтәртмәле чабатаны киеп син биеп кара. Чабатабыз тузганчы, бик әле арганчы. Сез дә безгә кушылыгыз, кулларыгыз балганчы. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез! Здравствуйте, дети! Здравствуйте! Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Поем и учим татарский язык». Жырлап, татарча өйрәнәбез.
Только что мы с вами прослушали татарскую народную песню «Щобота» в исполнении этногруппы «Риваят». А сейчас мы будем изучать эту веселую песню. Вы готовы? Да. Сіз әзір ме? А вы знаете, что такое щобота? Да. Как это переводится? Лапти. Правильно. Щобота – это лапти. Ағаш қайрысынан ясалған аяқ киімі. Еще в каменном веке плели лапти. А самыми прочными и мягкими считались лапти из липового лыка. А самые плохие были из ивы. Они очень быстро изнашивались. Ну, конечно же, лапти носили в основном деревенские крестьяне. Но даже в этом они находили забаву. И свой быт они отражали в песнях и частушках. Одна из таких песен – «Щобота». Сейчас мы с вами будем изучать эту песню по куплетам. В этом нам поможет Руслан абый. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез. Демәк, башлыйбыз. Син дә кидең щобота, мин дә кидем щобота. Щобота бию киенә, сикереп биек кыла баса. Ты надел лапти, я надела лапти. И вместе будем плясать. А хәзер кабатлыйбыз. Син дә кидең щобота, мин дә кидем щобота. Щобота бию киенә, сикереп биекле баса. Ягез әле, кабатлыйк әле. Син дә кидең щобота, мин дә кидем щобота. Щобота бию киенә, сикереп биекле баса. Ай, шәп Афәрин. булды, әйбәт. Щобота, щобота, әйбәт баса. Шыма баса, оста баса, җилле баса. А здесь говорится, что щобота лапти – это очень удобная обувь. Ягез әле, кабатлыйк әле. Щобота, щобота, әйбәт баса. Щобота, щобота, шыма баса. Щобота, щобота, уста баса. Щобота, щобота, җилле баса. Афәрин. Яхшы булды. Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Какие хорошие лапти! Как в них здорово танцевать! Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Ягез әле, яле Камилә. Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Яле Рузәл. Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Молодцы. Яхшы. Дәвам итәбез. Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Амыс бигрәк тә яхшы. Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Күтәртмәле щоботаның биюен генә кара. Афәрин. Яхшы. Продолжаем. Дәвам итәбез. Әйтерсең лә тык-тык басып, гаяр ат китеп бара. Щоботаны егетләр дә, кызлар да кия ала. Будто лошадь цокает. Лапти и парни, и девушки носят. Ягез әле, хәзер кабатлыйбыз. Әйтерсең лә тык-тык басып, гаяр ат китеп бара. Ягез әле, кабатлыйк әле. Әйтерсең лә тык-тык басып, гаяр ат китеп бара. Афәрин. Щоботаны егетләр дә, кызлар да кия ала. Щоботаны егетләр дә, кызлар да кия ала. Афәрин. Яхшы, дәвам итәбез. Күтәртмәле щоботаны киеп син биеп кара. Щоботабыз тузганчыла, биек әле арганчы. Ты попробуй надеть лапти и пляши, пока не устанешь. Күтәртмәле щоботаны киеп син биеп кара. Ягез әле, кабатлыйк әле. Күтәртмәле щоботаны киеп син биеп кара. Щоботабыз тузганчыла, биек әле арганчы. Ягез әле. Щоботабыз тузганчыла, биек әле арганчы. Я әле, Рузәл, үзең генә әйтеп кара әле. Щоботабыз. тузганчыла, биек әле арганчы. Я әле, Илүсә, син дә әйтеп кара. Щоботабыз тузганчыла, биек әле арганчы. Молодцы. Афәрин. Сез дә безгә кушылыгыз, кулларыгыз талганчы. И вы к нам присоединяйтесь, пока руки не устанут. Ягез әле, кабатлыйбыз. Сез дә безгә кушылыгыз, кулларыгыз талганчы. Сез дә безгә кушылыгыз, кулларыгыз талганчы. Афәрин. Эй, бигрәк тә булдырдыгыз. Без сезнең белән җырның сүзләрен өйрәндек. А сейчас давайте споем и поиграем. А хәзер җырлап, уйнап алабыз.
Вы готовы? Готовы! Алайса башладык. Син дә килеп чабата, мин дә килеп чабата. Чабата биюгенә сикереп биек Күтәртмәле чабатаның биюен генә кара. Әйтерсең тык-тык басып, аяр ат китеп бара. Чабатаны егетләр дә, кызлар да кия ала. Күтәртмәле чабатаны киеп син биеп кара. Сегодня мы с вами изучили песню-частушку «Щабата», а на следующем занятии мы с вами будем изучать другие песни. А хазырга... Сау булыгыз!